Ассаламу алейкум, кадерле тамашачылар. Бер вакыт Аллаһның илчесе янына Габдуллах ибн Мазгуд исемле сахаб килеп басканда, Аллаһыга нинди гыйбадат, нинди гамәл иң кадерлеләреннән булыр дип сораган. Пәйгамбәрбез вакытында укылган намаз дип җавап биргән. Чыннан да, намаз исламның 5 нигезенең берсе. Һәр көнне билгеләнгән сәгатьтә намаз уку, балык яшенә җиткән һәм аңында булган һәр мөселман өчен фарыз гамәл санала. Бу безнең Аллаһы Тәгалә каршында булган бурычыбыз. Мөэминнәргә билгеләнгән вакытта намаз уку, изге Коръәндә булай дип билгеләнгән. Әгәр сәфәрдә чакта яки сырхау булганда намазларны үтәсәгез, басып, утырып, яисә уң як кабыргага ятып, Аллаһыны зикр итегез. Әгәр кыенлыктан имин булсагыз, идә дә, сәфәрдә дә намазларыгызны ашыкмыйча, шартларын җиткереп үтәгез. Чынлыкта намаз вакыты билгеләнгән фарыз гамәл итеп йөкләнде. Ан-Ниса сүрәсе 103 аятта шулай диелә. Коръәннең дистәләрчә аятларында Аллаһы Тәгалә намазны мактый. Аны укуны бурыч итеп йөкле һәм ничек укырга икәнен аңлата. Намаз уку мөэмин өчен иң төп бурычларның берсе булып тора. Намаз диндәге кешенең мигражы, бөек Аллаһы Тәгалә белән очрашуы. Билгеләнгән вакытта намаз укуы мөэминнәр өчен рухи чисталануның бер ысулы. Ул безгә аерым бер үзенчәлек, даһилек өсти. Мондый гыйбадат бик үзгә күңел кичерешләрен тоярга мөмкинлек бирә. Намаз күз нурым дип безгә пәйгамбәрбез әйтеп калдырган бит. Бер шагыйрь әйтмешли, бу фәкыйрь дөньяда миңа сагынырлык бер ни дә юк. Намаз вакытыннан кала көтәрлек шатлык та юк. Намаз ул җаныма шифа, әрнүләремә дәва. Мәңгелек яшәү кирәкми, әгәр намаз булмаса анда. Шуңа күрә безгә укырга кушылган 5 намазның һәр кайсысының, һәр җомга намазының һәм башка намазларның вакытын түземсезлек белән көтәргә кирәк. Ихласлылык һәм самими йөрәк белән Аллаһы Тәгалә алдында басып торуыбызны, без аны күрмәсәк тә, ул безне күргәнен истә тотып, дуга кыла башларга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям намаз вакытын түземсезләнеп көткән һәм бик теләп намаз укыган. Шулай ук без дә мөселманнар намазны тизрәк укып котылыр өчен генә аны укырга тиеш түгел. Бер вакыт бер сахаба тиешенчә бар таләпләрен үтәмичә бик тиз генә намазын укыган. Моны күреп пәйгамбәрбез 2 тапкыр: "Син намазыңны укымадың, өр-яңадан укы" дип әйтеп, намазны кабатлап укырга кушкан. Намазны тадилә арканы үтәп укырга кирәк. Ягъни кушылганча тулаем рукук, кыям, суҗуд, кадаи әүвәл, кадаи ахира рөкеннәрен үтәү мәҗбүри. Бу рөкеннәрне җинтекләп уку безгә күп игелек һәм файда китерер. 5 вакыт намаз уку 2 намаз арасында кылган гынахларны ярлыкар дигән безнең пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Намазларыбызны шушы хакыйкатьне аңлап кылыйк. Аллаһыбызның Рәсүле намазны Тау елгасының чиста суында кыйыну белән чагыштырыр рухи чистарыну дип атаган. Чыннан да, намаз безне гынахлардан, рухи пичрактан арындыра. Изге китапта әйтелгәнчә, намаз безне һәр төрле явызлыктан саклый. Иншаллах, кылган намазларыбыз безне явызлык, кабахәтлектән саклар. Шушы өмет белән без намазларыбызны кылырбыз, намазлар безнең игелекле эш булып, безгә киң күңелле, тәкъвалы һәм әхлаклы булырга ирешергә ярдәм итәр. Шушы өмет һәм хисләр белән мин үземә һәм сезгә Аллаһы риза булган юлдан баруны теләп калам. Аллаһы Тәгаләгә табынып яшәү турында дуга кылып, мин сезнең белән сау булашам. Кадерле тамашачылар, Аллаһы сезне саклап торсын.